Аларның җырлары шишмә шелтрәвенә тиң, моңнары һәр кемнең күңелен били, әмма күпчелек тамашачы аларны белми. Нурлат телевидениесендә яңа проект. Һәр җомгада яңа исемнәр, яңа талантлар. Халык күңелен яулаган җирле үзешчәннәр турында таныш булыгыз проектында. Карамыйча калмагыз. Хәерле кичләр белән сезнең хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, исәнмесез? Эфирда таныш булыгыз тапшыруы. Бүгенге тапшыруыбызның кунагы Рафык Фатых улы Садыков. Рафык Фатыхович югары профессионал музыкант. Бүгенге көндә аны районыбыздагы тамашачыларыбыз гына түгел, республика тамашачылары да матур итеп габойда һәм бигрәк тә саксофонда уйнап, тамашачыны үзенә әсир итүе белән күптәннән белә. Инде әлегә без Рафык Фатыхович турында, гомумән аның тормыш юлы турында бик аз беләбез. Бүген исә максатыбыз Рафык Фатыхович белән якынрак танышу. Исәнмесез, Рафык Фатыхович? Исәнмесез, Зөлфия ханым. Исәнмесез, кадерле телевизор караучылар. Җырга, музыкага менә шушындай мәхәббәт сезнең кайдан килә? Мин инде мәктәптә укыган вакытларда ук җырны бик ярата идем. Безнең өйдә ул вакытта Муромец дигән радио бар иде. Анда берничә пластинка бар иде безнең. Анда ул пластинкада Әлфия Вокзалова, Илһам Абишакировның язмалары, аларның язмаларын тыңлап инде мин канатланып йөри идем. Дөресен әйткән вакытта мин үземне шулар хакында гына музыка юлына бастым дип саныйм. Чөнки мин шуннан соң ул мине шул кадәр нык дәртләндерде. Мин урамга чыксам да, кая чыксам да, бакчага чыксам да гел җырлап йөри идем. Бер заманны шулай гармунда уйныйсым килеп китте. Мин инде әтидән гармун сатып алам дип әйтергә ояла идем. Ничектер ул вакытларда бит әле бик хәзерге кебек яхшы авыр заманалар иде, бик хәлдә авыр булгандыр инде. Шунлыктан инде әти барыбер аңлап миңа бер заманны мәктәпне бетергән вакытта гармун алып кайтып бирде. Шундан соң инде мин аңарда бик тиз өйрәнеп киттем. Менә музыкаль белем алуга сез үзегезнең теләгегез көчле булдымы? Менә шул гармунда бик тиз өйрәнеп киткәчтән мин инде 8нче класста укыганда мин гармунда бик тиз уйнарга өйрәндем дә инде. Мәктәпне бетергәндә инде укытучыга да әйттем үземнең, мин Райпа безнең класс җитәкчесе, мин әйтәм, мин музыка училищесына укырга керергә барам. Менә шулай дип инде мин музыка училищесына барып кердем. Түбән Камага менә шушы габой дигән инструмент буенча. Мен училищені бітіргеннен соң консерваторияға барып кірдім 1975 елына. Аны енді мен 5 жылдан соң 80 елына тәмамладым. Андан соң енді мені жіберділер Түбән Кама музыка училищесына преподаватель етіп эшләргә. Мен студент вакытта ук безнең яндагынан да консерваторияда Мусаҗәлисендә опера һәм балет театры иде. Без инде концертларга да йөри идек инде. Безнең концертный залыбызда үзенең консерватория белән бер бинада иде инде. Анда да концертлар күп була. Һәм инде без студентларны кай вакытта опера театрына чакыргалыйлар. Анда инде кайчан берәр музыкант исә авырып киткән була, шулай итеп миңа Лебедино озерын уйнарга туры килде, бер вакытны турыдан-туры репетициясыз менә шулай булгалы иде инде. Аннан соң Камал театрында да уйнарга туры килде, спектакльләр вакытында габой партиясы булса анда чакыралар иде, Зәңгәршәлдә уйнарга туры килде беренче тапкыр барып менә. Аннан соң инде училищеда эшләгән дәвердә анда халык уен кораллары, рус халык уен кораллары инструменталь оркестры бик зур иде. Анда мин шул укыткан елларда
анда бик күп уйнадым инде. Үзе безнең тынлы оркестрыбыз бар шәһәрдә, аның белән мин җитәкчелек тә иттем, шәһәр оркестры белән, училище оркестры белән җитәкчелек иттем. Аннан соң инде шул оркестрда үзем дә уйный идем. Симфоник оркестр бар иде, анда уйнарга туры килде шактый вакыт. Һәм кайвакыт сырыклар килә иде, менә алар ай буена уйныйлар инде шул сырык була иде инде. Шушы дәверләрдә берничә тапкыр айлар буе миңа сырыкта саксофонда уйнарга туры килде. Үзебезнең паркта бик яхшы эстрада ансамбле иде. Анда да күп еллар шулай саксофонда уйнап килдем. Шулай сәхнәләрдә еш туры килде миңа. Мин бит инде тагын шул яшьлек ансамблендә һәм Нардуган ансамблендә эшләдем. Аннан соң инде мин бер ел музыка училищесыннан чынлап торып инде күчеп Нардуган ансамблендә хезмәт иттем инде. Анда эшләгән дәвердә инде без бик күп шәһәрләрдә булдык. Россиянең күп шәһәрләрендә ул вакытта Советлар Союзы, Советлар Союзының күп шәһәрләрендә булдык. Һәм Мәскәүдә дә татар иҗтимагый үзәге чакыруы буенча барып берничә концерт куйдык. Аннан соң без Румыниягә барып 15 көн булып кайттык. Анда шактый ук концертлар бирдек. Шунарга өстәп әйтәсе килә, нинди уен коралларында уйнамыйсыз сез? Ну, анда инструментлар бик күп. Ну, төп инструментларда дип әйтәм инде, менә тынлы инструментларны алганда барысында да уйныйм. Менә аннан соң инде менә бу гармон, тальян гармоны, аннан соң инде икерәтле баян хромка дип атала ул. Баян, аларның барысында да инде мин үзлектән өйрәндем. Скрипкада уйнар өчен инде анда 5 яшьтән башларга кирәк дип әйтим. Ул инде хәзер куллар булмагачан, борылмагачан да инде мин өйрәнә алмыйм берничектә. Калган күп инструментларда уйныйм, гитарада да уйныйм. Бик күп бәйгеләрдә катнашкансыз. Менә шуларның кайсы сезнең күңелгә бигрәк тә истә калырлык булды? Курашчылар конкурсына бардым, гармунчылар конкурсына инде анда икесе бергә уздылар. Менә ул конкурс миңа бик ошады. Анда профессионаллар да катнашты, үзешчәннәр дә. Нәрсә белән кызыклы, чөнки халык арасында да, укымаган кешеләр арасында да бик талантлы, сәләтле кешеләр бар. Әлбәттә булып узган конкурс бик кызык булды. Ул инде укытучылар арасында гына булган конкурс, төрле инструментларда башкаручыларның конкурсы булган иде. Менә ул конкурста бик тоже шулай ук миңа бик истә калырлык булды. Рафи Фатихович, менә бит инде сезнең әле язылган аудио тасмалар да бар. Мин инде язылу мәсьәләсенә килгәндә, музыка училищесында укыган вакытта ук радиога җибәрделәр безне. Менә минем андагы Александр Ключаревның махсус гавой һәм фортепиано өчен язылган бәйрәмдә дип атала торган әсәрен уйнаганым, ул фондка кирип калды. Мәрхүм инде хәзер Марат Мөхсинне һәркем беләдер инде Хозинны. Аның белән 90-га якын җыр язырдык без. Анда 6 аудио тасма чыгардык, 2 видео тасма чыгардык Казанда. Тамашачыларны таныштырып китегез, менә габойда уйнау нәрсә белән аерыла, саксофонда уйнау нәрсә белән аерыла? Аларның һәрберсенең аерым үзенең спецификасы бар инде. Мәсәлән, габойны алсак, ул инде үзенең физик авырлыгы белән Гиннесның рекордлар китабына кергән. Ул инструментта укучыларның түземлеге җиткәннәре генә укый ала. Чөнки авыр булгачтан аны күбесе ташлыйлар. Күбесе саксофонда уйнарга ашкыналар. Саксофонда чөнки анда гавой белән чагыштырганда тау белән күк арасы шикелле. Сез инде югары профессионал музыкант булгач, сездә бөтен халык җырларында үз итәсездер, шулай бит? Күбесенчә элеккеге татар халык җырларын бик яратам. Мин шулар белән үстем, ул минем каныма сеңгән дип әйтсәң дә дөрес булыр инде. Мин шунсыз тора алмыйм мин. Ул минем менә шушы халык көйләрен миңа авыр вакытта уйнап җибәрсәм, бөтен булган авыртуларны, шушы авыр хисләрне тарата алмыйм минем барысында, шушы халык көйләре.
Hörmətli televizor qarovchilarimiz, bugun tanish bo'lig'iz topshiruvining shiratdagi qonog'i Rafiq Fatihuli Sadiqov edi. Nindigina o'yin qurollarini tutinsa da, izdirib o'ynavi bilan tomoshachi muhabbatin yovlagan yuqori professional muzikant ol. Hörmətli televizor qarovchilarimiz, bizning rayonimiz talantlarga big boy. Kelesi topshiruvlarimizda da biz sizni rayonimiz ham shaharimizda, ovullarimizda yashovchi talantlarimiz bilan aktiv ravishda tanishtirib borashakmiz. Hozir esa barig'izni da singadi yashir muzikal topshiruvini ko'rarga chaqiraman.